Баланы дөрес үстерәм дисәң, беренче 7 ел аны яратырга кирәк. Киләсе 7 елда тәрбияләргә, киләсе 7 елда аның иң якын дусты булырга, аннан соң инде иреккә чыгарып, "Я, Ходаем, аш ире күрмәсен бу бала" дип әйтәсе генә кала. Сәлам дуслар, тәмле көрәштә бүген әтиле, уллы тандем. Ләкин алар бүген рингның икесе ике ягында. Уң якта уникаль шәхес, уникаль талантлы шәхес дип истәп әйтер идем мин. Монда саны китсәң, кулдагы бармакларына җитмәскә мөмкин. Язучы, шагыйрь, артист, пародист, юмор остасы, җырчы, композитор, рәссам, Биюче икәнлек. Бишне әйтеп торырга кирәк түгел, гармунчы, баянчы Алмаз Хамзин, алкышлар. Алкышлар Алмаз абый. Хәерле көннәр, саумысыз, хуш киләсез. Һәм инде минем сул ягымда әтисенең көндәше бүген улы, талантлы егет, шулай талантлы музыкант, аранжировкалар остасы дип әйтер идем мин. Адель Хамзин. Бер көндәше дидең, Булат. Без бүген көрәшәбезме, ярышабызмы? Ярышабыз. Баш пешергән ярышы буламы? Була икән. Бу әйберләр шуның өчен бер төшмәдә. Шуның өчен. Без икебез ике төрле әйбер. Шулай әзер хәзер аңлатам барысını. Алмаз абый, башта мин күреп торам инде. Бүләкләрне алырга иде. Мин шулай тиге бик тыйнак кына бүләкләрне сырап ала торган әтем бар. Алып килгән. Урынлы. Biz җайлы була, җайлы. Нәрсә? Монысы үземнең китап. Менә монысы үземнең китап. Бу кадерле китап. Бу беләсеңме, 3 кенә китап калды. Хәзер инде сиңа биргәч, 2 генә кала. Белмим кемгә биргә, башка бирмим. Моның иченә дә яздым. Беләсеңме нәрсә дип яздым менә монда? Килгән вакытта шундый шигырь яздым. Илдә санкцияләргә каршы көрәш барган вакытта Булат Бәйрәм тәмле көрәш ачты Обамага каршы. Меркель Алламка. Телевидение экранда күңелле очрашу истәлеге итеп бүләгем, китабым. Алмаз абый, бик зур рәхмәт. Бу иң кадерле бүләк булачак. Иң кадерле бәләкәй булса да. Шундый китап, бик зур рәхмәт. Мин моны кичкенә булса да, ичендә юмор, сатира, кичкенә диләр. Менә шулай. Менә монысы зурысы Булат. Мин сиңа менә зурысы. Бу беләсеңме, Казан утларының бик кадерле, безне гомумән милләтебезнең бик кадерле китабы. Шунмәс утлар балкышы. Мин инде Казан утларында эшләгән кеше, шуңа күрә менә бу китап миндә бар. Моңа син ия буласың, хуҗа булачаксың. Син бәхетле. Шулай дип шутлау үзеңне. Яме? Монда иң кирәкле әйберләр монда, әсәрләр. Хәзер инде мин монда безнең тарих дип әйтергә дә булар, шулай бит. Чаян юморист, мин инде анда эшләгәннән соң менә барлык коллективтагы юмор яраткан, сатира яраткан кызларга, егетләргә Чаян журналын рәхәтләнеп бүләк итәм. Мин балачактан хәтерлим бу журналны, беләсең, балачагымны. Үземне хәтерләгәннәндер. Бу синең өчен материал монда. Юмор белән коралланасың монда. Рәхмәт. Бүләк. Алмаз абый, бик зур рәхмәт мондый бүләкләр өчен. Буларны алла берсә барысын да үзем алып кайтып китәм. Я! Миңа калса инде Әдел. Бүген бит 23 февраль көнен. Ну шул көнне билгеләнгән бераз гына тапшырыбыз башлана. Мин сиңа бүләк итәсем килә стандартный набор. Теге бәйрәмгә бүләк итә торган. Бәйрәмгә бүләк. Аңлаучы галстук, носки. Юк. Носки һәм дезодорант. Яшьләрнең Булар барысы да мондамы? Носки һәм дезодорант. Халык өстәдә кирәк, шунда носки алып кел. Хәзер каян белдем минем аягым размерын дип. Карар синдә юморист икәнсең бит, Ростыңнан. Бар. Келе дә бар, шуңа торган бөтен нәрсәсе дә бар. Рәхмәт, Адель, рәхмәт. Бик зур рәхмәт бүләкләрегез өчен. Инде тәмле көрәшебезне башлап җибәрик. Инде тапшырыбызның шарты буенча, менә Алмаз абый монда дөрес күз аллады. Менә бу бирелгән бер үк төрле ризыклардан, бу ингредиентлар дип аталамы инде бу. Яшелчә, җиләк, җимешләре юк, яшелчәләр, балыклар, сырлардан нәрсәдер әзерләргә кирәк. Мин күреп Ике төрле ризык. Мин күреп торам булар. Алмаз абый булардан бер эшли алмый. Шуңа күрә шуның әйберләр җыйган дип эшләгән. Бик каты тырышканнар. Мин беләсең, мин камыр кирәк, камырлар име. Бәрәңгесе бар инде, аны әз булыр иде. Мин бәлеш, 3-5 мактыр. Шуның ише мәшләр әвәләргә дә. Ярны ясыйсызмы? Шулай пешерәсезме? Ну, столыкны булай да тикшереп була инде. Тикшереп карыйбыз. Балык иң мөһим монда. Сөләйман балыгы балкып тора өстәлдә.
Бар инде креветкалар аның татарчасын качандыр әйткәннәр су тараканнары дип. Шаяртып. Аны да өйрәндек. Аңа да шаяртып. Һәм башкалар. Карыйбыз инде креветка шыйлар теге үлмиләр бит әйме. Шуңа күрә татып карадык әйбәт кенә. Әйбәт. Аксым менә дигән аксым. Я Алмаз абый, нәрсә әзерлисез сез? Нәрсә әзерлим мин. Безнеке нәрсә Менә бар? уйланып башка ой төштәме менә кайгы төште. Дигәндә эзләп карармын мин нәрсәдер. Балыкны сәшәтәсез. Балыкны. Сәшәтеп була. Балыкны беләсеңме, элек заманда без елга балыгы белән шөгыльләнә торган идек. Безнең әби бик яхшы пешерә торган иде инде. Пирог ясыйлар иде. Пирог беләсеңме, зуралар вакыттагы нәзбер продуктлар теге иш пешмәкнәдә бит хәр булай гына пешерәләр бәләкәй генә. Зур иттереп, шулай пирог әзерләй. Эченә тезеп куя, мин сиңа әйтим, шуртан балыклар. Шуртан дип, шука дип үзенә. Шукалар шуртан зуррак була бит. Шукаларны тезеп куя, бер-ике катланасын ябба, үстен бөкле, мин сиңа әйтим инде, карап торга кызык инде. Шулай иттереп, анасын узак пешми бит инде, камыр пеште, içinde болган күпме кирәк инде. Кырыйлап кесеп җибәрәсең, бабайга чатырган янына. Шулай арка китә. Исләре үзе башлагандай булды ма? Шундый тәмләп сөйли. Шундый тәмләп сөйли Алмаз абый, сезгә пешермәсәгез дә була бүген. Всё, Адель, син әйт. Алмаз абый пирог пешеп чыкты монда. Мин нәрсә пешерим икән? Синең пирог әзер. Юк, мин пирог пешермим. Мин соңгы арада Кандай булды? Мин теге соңгы арада бит инде Бераз гына. Сәламәтлек ризыгына күчтем. Сәламәт туклану белән шөгыльләнә. Шуңа күрә миңа, наверное, җиңелрәк булыр. Мин балыкайны күбрәк күнем. Әнә кәш мөгаен дип еппәр. Әнә кәш дип. Улым дип әйтәсез. Шуңа күрә җиңелрәк була. Балыкны нәрсәдер эшлибез инде балыктан һәм духовкада фольга астында Шәһәр мишендә. Эчендә, шәһәр мишендә. Фольга эчендә шунда үз ниндә сугында пешерәбез әйе. Минемчә миндә кысыламый. Аның фикеренә мин дөрес дип беләм. Чөнки фольгада пешкән балык иң яхшысы, минемчә. Иң яхшысы, иң тәмлесе. Мәмрәп тора. Анда инде. Бу майда әйбәт балык була. Һәм булды хәбәр төрле салат. Һәм салат, креветкада нәрсә әзерләрбез. Уйлый торыгыз, яме. Яраның фантазия киңәя башлады. Безнең тегез без күп сөйләшәбез, вакыт дигән нәрсәне атмаса кирәк. Аерым бер Балык тиз пешә, сөйләшсәк тә. Шуңа әлеге вакыт içinde сезгә өлгергә кирәк бит нәрсәне әзерләп, пешереп, шуңа күрә эш башланды. Әйдәгез, тәмле көрәшне башлыйбыз. Я көрәшебез башланып китә. Көрәш дигәннән тотынырга кирәк. Хәзер карап кына эш бармый. Хәзер Алмаз абый сөйләп эш бармый беләсез. Нәрсә кирәк, нәрсәдән башлыйбыз? Әйдә, суны куялы, хәзер куйнадырга куялы. Әзер сиңа кирәкме? Креветкаларны интәсем. Креветка кирәкме сиңа? Әйе, бер кастрюльгә алайса кертик аларны. Урнаштырыйк. Булды. Урнаштырыйк. Башта куйнап чыксын. Куйнап чыга. Балыкка керешә кирәк, шулай бит? Юк. Мин менә моны белән уйладым әле. Менә башлыйм әле мин. Нигә? Так. Стресим килә. Так. Ярар, әйдәс, иң беренче мин инде мен бу тапшырыгы әзерләнгәндә дә сезнең гаилә турында бераз укыдым. Бәдер нәрсәдер белдем, дир кызыклы фактлар. Беләм инде балаларыгыз ишәү, Алия, Адель һәм Алсу. Әтинең балалары. Балаларыгыз дип Алмаз абый әйтәм. Сокланып карыйсың. Мен сокланып карыйм. Акыллы бала үстергәнсез дип. Бар инде 2 оныгы, хәзер соңгы вакытта мәш килеп кияүгә ярдәм итәм дип онык караша икән. Инде менә туды Сәйит оныгым, пенсияга чыктым, сөртергә борынын дип язып куйдым. Искә төшердең, рәхмәт. Алмаз, һәрбер вакыйгада шигырь рифма табасың. Бар, минем биографиядә дә бар. Биографиямны санап үтелә, әйбәт. Теге сан белән языла, шигъри юлларга тизим кешенеке төсле булмасын дип. Проза белән безнең бит биография синеке дә, минеке дә бөтен без җөмләләр бер төсле. Туган еллар гына, туган җир генә анда әйбәт, исемнәр генә үзгәрә. Һәм инде яздым аны шигырь итеп язган идем. Мин кем, Алмаз һәм дин диярсез, минем туган көнемдә аппак күлмәк киярсез. Миңа инде 60, исә 70ләр җиле. Бүген сүзем үзем турында язмышлар күке кулында дип. Күк
Берәү икәү, өчәү, дүртәү, үчтеки. Сөйләп бетерәмме? Кызыкмый. Берәү икәү, өчәү, дүртәү, үчтеки, бишәү, алтау, җидәү, сигез, ыштан кидем чүтеки, 9, 11, 12 нәрсә саныйның күке. 13, 14, 15, 16 теге ыштан сүтелде. 17, 18, 19 ашаганыбыз сагыз, 20, 21ләрдә мораль кодекс укыйбыз. 22, 23 армиядә без имеш. 24, 25 иске ыштан шул килеш. 26, 27 гел урысча укыйбыз. 28, 29 бар белгәнем күке рус. 30, 31, 32 кәнкәйде теге күке. 33, 34, 35 интектерде бит төлке. 36, 37 капитализм җиңде. 38, 39 ашыйбыз гел Uncle Ben's бит инде. 41, 42 саныйбызның гомерне. 43, 44, 45 инде ничәнче күке. Санама күке, санама. Алмазга инде 60. Тили күкеләр ирендә гомерләр үтеп ятмыш. Соңгы күке әйтте: "Сколько хотите, столько проглотите." Диде, алдады, күке алдады. Сине, мине, илне Худайны, шуңа күрә йота алмыйм учымдагы шушы бодайны. Мин кем? Алмасхан җиңдәрсез. Минем туган көнемдә аппак күлмәк киерсез. Миңа инде 60, исә 70ләр җиле. Соңгы сүзем сезнең турыда, язмышлар күке кулында. Күк. Абдел, ничек син шигырь язмыйча чыдыйсың ул, а? Син дә шугарым берәр нәрсә. Бәләкәй чакта Неужели мондай әтидән? Бәләкәй чактан әтидән аны күп ишетеп туйганмындыр. Шуңа күрә икенче сферага киткәнмендер. Шуңа күрә. Икенче сферада бары музыка өлкәсендә бит инде анысы. Аның бар әле. Аның перспектива бар. Беләсең, мин аның кебек чакта әле аның кебек дәрәҗәгә ирешкәнем дә булмады. Дөресен әйткән вакытта бар алда гомер. Яшь бит әле. Яшь бит. Әлегә. Мин аның ирешкән уңышларына ирешә алмадым бу вакытта, әйтәм ич. Абдел китабы синдән димәк. Син кайчан популяр булдың әти? Барысы да алды, ди. Мин популяр булдым дип, син мине кыен хәлгә кылдырасың. Халык әйтсен кайчан популяр икәнен. Әйттермә. Мин яшәргә тырышып яшәдем. Артист булырга да теләмәдем мин, гомумән әйткән вакытта. Сезнең шатырга чыктырга кирәк булмаса, кая чакыралар, шунда җигәргә туры килде. Һәм шулай иттереп, мин гомумән булар, үзем яраткан эш белән шөгыльләндем. Менә кирәк. Кул чабалар, алкышлар, бит күңелгә кереп ятты. Менә шул. Менә гомердә үтте. Olmaz abi. Mesela barabir әзерләргә кирәк монда 2 бурычка карап. Булмый гомер үтә. Булмастыр, гомер үтә, теге какук саны, сәгать телләре алга бара. Уйладым да. Сезнең менә гаиләдә 4 бала, үзегез 4 бала. Башкаларда шундый дәрәҗәгә нәсәгәдер ирештеләрме, аларда музыкаль белемнәре бармы, яисә тартылалармы, беләсе килә бит инде. Сезнең бер туганнарыгыз. Алияны беләсез бит инде. Юк, сезнең бер туганнар дим. Минем бер туганнар. Айрат. Юк, Азат миндән соң 49-нчы елга Айрат, Азат минем, аннан соң Айрат, аннан соң Айдар. Мин беренче. Менә шулай мин абыйлары. Шулай итеп, аларда да бар менә, аларда да бар, алар калям тибрәтәләрме алар? Баянда уйныйлар, ялар бит. Калям тибрәтә. Менә соңгы инкеш бик яхшы гына авыл тарихын Айдар матур гына мәзәкләрне җыйды, авылныкын бер китап итеп үзе программист, компьютерны бик яхшы белә, бик яхшы белә. Шуңа күрә шул үзенең компьютерында чыгарып, үзенчә китапта эшли әле. Авыл халкына сөендерүче календарлар эшли, авыл күренешләре белән, анысы мәзәкләрен җыйды бик күп. Инде бәйтләрендә җыя, анда халык фольклорында җыя. Авылның мәзәкләре. Мин аны бик нык таянам. Киләчәктә язасы әсәрләрем мөгаен бергә булыр аныкы белән. Чөнки менә буыннар, бабайлар тугымы, әтиләр, шуры бит үземнеке һәм менә балаларныкы, алар киләчәктер дип уйлыйм. Бирсен Ходай гомер. Хаман монда мин сине сөйләштереп эш бармый кебек, Абдел нәрсәләрдер инде майтарып такыйга. Мин әзер мотор бөҗиралар. Сөйләгән шул эшлим. Алмаз абый, без теге Әдәмдә сөйләштереп алар инде бүген. Расыннан. Сөйләшәсез дә Сөйләшәсез, миңа әйтелмисез дә дигән мин эшендә эшлим. Алмаз абый, шитрас монда мин күреп торам, Алмаз абый ясый әлегә соус. Хәзер мин соус ясыйм. Соус. Һәм кыяр нигәдер туры әйтмиләр булар, бик серле. Кирәк соус. Шундый соус кирәк яшәгәлем. Әти миңа расын. Әти дигәннән, әти Алмаз абыйны инде күп кеше белә, әлбәттә, юмор остасы итеп, сатира остасы итеп. Бөтен кеше уйлый инде, идә күңелледер инде аларда, җырлап кына, көлеп кенә барадыр. Бөтенесе дә шулай дип уйлый инде ул. Бөтенесе дә шулай. Сездә
бик күңелле яшисездер инде дип. Ни дирәк әти ул әйтәләр ике сүз белән. Әти ул Тиң дол. Каты, кырысрак. кырыс кеше. Әйе. Менә әйтте куйды шулаймы? Әйе. Дөрес. Без Азындырмады, инде теге балык итмәде диләр. балават итмәде. Юк. Уенчыклар бейваз иде безне. Дөрес бергә. Әйе, дөрес тәрбия биргән. Ләкин уйнар рәхәтләнде. Шул уенчык бирмәгәнгәдер инде хәзер шул компьютер уеннарына күчтегендер шул. Ну синтезатор алып бирмәдемме? Синтезатор, әйе. Син ул вакытта бөтен бала хыяллар синтезатор ди. Баян торадыр я. Уйнар рәхәтләнеп баянда. Әйе, безнең менә шундый уенчыклар иде, шуңа күрә без творчествога киттек. Иҗатка. Иҗатка, әйе. Аңлашылды. Дөрес Шул хаманда әтидән куркабыз инде, шул дөрестер инде ул. Әти нәрсә әйтер икән дип. Әйе, әтинең фикере безнең өчен Беренче урында тора. беренче урында тора. Бер нәрсә киңәшләшергә әтигә. Әйе. Әтисез нәрсәдер эшләү, аның фикерсез Башка. юган әйе. Баштан әти белән киңәшләшә, Нишләп бик дөрес сәясәт, әйе. Бу- Бар ди идә ике фикер, берсе минеке һәм икенчесе дөрес түгел ди. Әйе. Шулайрак, әйе. Булат кешедән сорап, бала тәрбиягә генә бит икән, әйе бит. Әйе. Минем кызлар, уллар юк бит. Шуңа уллар тәрбиялегенә бер төрдә кирәкләр, кызлар тәрбиялегенә әле ике кыз. О, син бәхетле. Ювелирный белән шөгыльләнәсең. Аллага шөкер. Әтин Я, карагыз әле, менә монда безнең су кайнап чыкты, әйме? Моның су аз булды. Бу корырак кыяр булып чыкты. Шулаймы? Менә монда безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ашык акционерлык җәмгыятеннән әлеге яшьтирүлдә су кайнап чыкты. Һәм инде сүзебездә әйтик әле без спонсорыбыз хакында. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Герман технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт-сабаны интернет кибет аша да алырга мөмкин. Менә син бик актив буласың интернетны. Әтиң интернет кулланамы? Керәсең дә шалт Озак өйрәттек. Әйе. Озак өйрәттек. Илетеп торма, үзең кер дә заказ бир, савыт-саба табаларны китереп бирәчәкләр адресы буенча. Ярар. Әйдә, нишләтәбез креветкаларны? Креветкаларны кайнаган суга 3 минутка, 5 минут, 4 минутта шунда турып торса, Җитә. Кайнатып торырга кирәкме бит? кайнатып торырга нитрей кирәк түгел. Ярамый да, әйме Әйе. Әтисеңә дә кирәк бит. Салып куй шунда. Алмаза бәйләгез сезнең Ну, креветкаларны да алыйк әле Әйе. без. Ярар, креветкагыз мул. Шунда коплап куй булат. Я безнең керәшебез куза, монда инде безнең креветкалар пешеп чыкты диярлек. Шуларны ала торамыз. Алып, бу креветка эшкәртү бик зур осталык тор әлбәттә. Моңа әллә ни осталык кирәк түгел дип әйтәсе килми. Әйе, булат сиңа тапшырырга булыш, неме? Мин чистартырга. Әйе. Адер синекен. Булай. Беләсең ничек чистартыр? Башын үзеп аласың да, әйе бит. Әйе, кара ибре калмасын анда. Әй куйрыгын. Ан шуннан соң аның кабыгы чыга. Ярар, мин үз эшем белән шөгыльләним әле. Әти Ярар. еш пешерәбез креветкаларны сөйләсен киләбез. Әтинеңме? Күргәнем бар. Бауыргам әллә? Күргәнем бар. Дөрес әйткәндә күргәнем юк, күбрәк бәлеш, шундай әйберләр пешергәндә. Әти үзе пешерәме бәлешне? Әйе. Бер тапкыр Теге бәләкәй чакта хәтерлим, әни пешергәндә, әни күбрәк пешерә бит инде. Кай вакытны әти пешерә иде. Ул безнең өчен бәйрәм иде. Чөнки әзрәк әни ризыгыннан ял итү, әйе. Юк, әйтәсем килми, әни бик тәмле пешерә иде. Разнообразие булсын өчен дип. Әле син хәтерлисеңме, кыз, бер нәрсә? Әнигез идея юк ул вакытта. Миңа инде буларны карарга туры килде. Балалар байтак әйттек, санадык бит инде. Токмачлы аш белән сыйлабак булдым мин буларны. Токмач кистем. Мен сиңа әйтим, үзем камыр басып кистем, әймәтләп кистем. Баштар булдым. Ну, сизеп торасың әйбәт. Хәзер гадәттә токмач эре булса ашта тәмлерәк була. Инде Безнең авыз әби тутырып башлыйсың. Безнең әби нитәләр иде. Ярдәк турыйлар. Аларга
вакланып торгай бит. Туй үткәрәс түгел ич. Шулай мин дә шулай иррәк килеп чыккан, булар ашаган вакытта озын да килеп чыккан әле. Булар кошыкналар. Güzel hizmetler olmasa bu İtalya kuhyasına kirip gitken Tatar kuhyasından. Ну татар. Spagettiler bulup indi. Беләм мен итальяннар токмачлар шашый микән? Ну токмашаларда бит озын токмашлар. Яхшы biz инде киргәли 23 февральгә. 23 февраль темасы бик кызыклы тема. Алмаз абай сез безнең армия сафларында хезмәт иттегез. Бик тигез соңына барып 22 яшьләрдә һәм бердән-бер уммен татарлар Bilmiyorum, Tatar estrada artistlari, men sənət işçiləri arasında kosmik əsgərlərdə bulamı? Kosmik əsgərlər deyil, min qurullarını aytamayın. Onlar bizning Soyuzda, SSR'da 14 günə şeys idalar. 14 günə o научно-исследовательский пункт tipdə oldu. Biləsiniz, o bir qızıqına gelib çıxdı. Bizni bir mında tad военкоматта aldılar Marxulatqa. 80-ci komanda deyib atalar, 80 условный нейində секретный sonra Min şul xatlık canım kirindi. Meydan bulayda ikinci sütünü bitirmegen. Dağın 3 yıl hizmet etirge. Barabız, bara turgandan soň bizni alıp getirçi, bizni komandanı formirovat etçi, poyezda ayta, siz de Gruziyaga barasız dey. O, Reşanda dengiz yok şey bit. Qara dengiz var indi, Qara dengizni, okean bit indi, Maryakka evet, Matroska. Şulay bara turgaç bu ayta, siz ne dey, raketni войска Научный исследовательский дип әйтмәде ул вакытта, әйтергә ярамыймы? Шулай киттек, космос белән шөгыльләнәчәксез диделәр. Мин шул хәтле аның космос белән икәнен бик шатланмадым. 2 ел булуына аның бик шатланмадым. Сөендем. Барабыз, шулай булды, менә шулай итеп эләктек. Булай секреткага эләгүм бик тә секретный булса да сөйләмәй бит. Булай булды. Бит карантинда бит 40 көн, бит. Син беләсең, хезмәт иттеңме? Юк. Юк, менә белмисең. Башта 40 көн әзерлиләр солдатны, бит. Аннан соң бирәсең дә, аннан соң роталарга бүләләр. Ниләргә, анда станцияларга бүләләр. Анда элемтәче булырга, бит. Менә шундый bütün хокулмалар инде элемтәче булырга тырыштылар. Мин әйтәм, Урча әйтмешли, куда Родина пошлет, там и будешь служить. Тип утрам, тик утрам. Инде татар малайлары да теге хуҗалык ротасына дуңгыз карарга, нитергә язылып биттеләр. Анда да әйбәт, анда да әйбәт. Фонда кушталарда барам дигән идем. Менә бер һөнәр калды, ди капитан. Анда роталарга бүлүче һөнәр айыручы. Менә бер һөнәр калды, секретчик. Bütün Kokulmaylar min deyip elimteden geri kava başladılar. Yok indi dey. Менә монда Хамзин деген солдат утыра. Менә монда күптәннән. Сез нишләп ди эндәшмисез бер сүздә? Бер сөйләп алмадыгыз үзегә. Мен әйтәм, куда Родина пошлет, туда я пойду. Сез секретчик булырга теләмисезме? Мен әйтәм, аңламыйм мен нәрсә ул. Нинди ул должность. Почеркны күрсәтегез әле. Почеркны язып куйдым, мен инде булай да матур язалырым. Монда әйбәтрәк язарга тырыштым. Булды, язып 2-3 хәреф куйганнан соң, менә булды. Принят. Секретчик. Мин шунда космонавт белән хезмәт итә башлады. Килә башлады теге боевой тревога белән уже ниндидер космик объект җибәрәләр, бит. Космонавтлар җибәрәләр. Ул объект дип сөйләшенә инде ул вакытта. Шунда мине алар белән эшләргә туры килде. Космонавтлар килә, алар белән космоска очканнар белән элемтәгә керәләр. Мин инвентаризация пленкаларын алам, станцияларга барам. Шунда мәш килеп, менә шундый зур бәхет. Сезне дә ул вакытта теге космонавтиканы өйрәнүче бер кеше итеп. Әлбәттә ул Грузиягә ләгәбеме. Грузиягә ләгәб, шун табигать кушагында. Бу җәннәт итеп хис иттем. Ул минем хезмәтем шул хәтле миңа зур. Менә тормышымда зур мәгълүматлар алдым мен аннан. Язучы буларак ул миңа ул минем багаж булып тора әле. Команда. Менә инде улыгыз хезмәт итмәде, бик барырга теләгәнде. 2 сүз белән генә әзер ничек булды ул? Бик нык теләдем. Военкоматка бардым. Мине 2 барасым киләм әйтәм. Мине кычкыртып алып киттеләр, барасы килеп. Юк, син нигә дин диделәр дә. Нигә? Өйгә кайтып киттем. Иҗат белән шөгыльлән диделәр. Аңлашылды. Кирәген шунда кирәгер диделәр. Менә шундыйрак вакыйга, шундыйрак тарих. Инде алдагысын нәрсә булачагын без күрбез берничә минуттан күреп торасыз. Менә Алмаз абый менә бу
Бұрышқа тұтыра башлады соус. Не ішіндір әліге өзімді біліп бітірмеймін. Не үшін екенін білірбіз аның біріне қадар рекламадан соң. Реклама уақытында біздің мұнда іш тоқтап тұрмады. Көріп тұрасыз, Адель бик ұста. Іші кіші болып шықты әлі біздің повар дейлер ме? Қарай, кулинар. Мұнда әне, нендер күймешік әресі бұл күймеге де шағын бұл. Менімше ол құш. Нендер құшқа үрдек. Балықтан құш ясады. Балықтан құш ясады. Адель, көрсет әлі, біздің мұнда ол нәрсе шады. Нәрсе? Фольга? Фольгаға үстінде. Фольга үстінде әзірек... Оғыштан шыққан кешер. Май бар. Суған. Кешер, анасың суған. Һәм үстіне? Һәм үстіне балық. Мен бұл уақытта балықтарыны... Стейк. Стейк десем де бұл айны. Сүлейман балығы. Шunu üstüne koyabızdan әзірек кіні тұзлаймыз. Әзірек кіні, çünkü мен тұзлы яратмайм. Инки тұзлы организмда бек көп су сақлайды деген сені суны тұтып тұра керек. Тұздан да, шекерден де көбірек мен енді... Қазір баш тартасың. Баш тартамайм. Bu big дәрес нәрсе дейді. Шунан соң, шуны конверт сыман түребізден. Кәміз атабыз. И конфет сыман мұнан бұрабыз. Шунан құш келіп шыға. Алмазай бұлдыра бейді бұл. Ұшандыра. Бұл қатар қылана бұл. Қатар қылана бұл. Алайғынамысың деп. Бұл менің малаймысың деп. Шуны духовкаға болады. Бұлар кеттілер алайса. Барысы да духовкаға. Селешті. Алмаз абай. Шода армияда сөйледік. Армияда 2 жыл уақыт ұзған. Бірі қызықлы хәлілер болды манда. Бірерсің гіне. Шек болмасын. Сіздің бірін нәк біресіңдер бәйлі. Шоққа тұрған анда біз тұтар бет әлі деп. Білесің, менің секрет бөлмесі бетінде, онда 15 сейф бар еді, печатлер кішет отырып, мына кішелер бұлай жүрейді, печат әлінде, сүргіш, оларда һәм пластилинлар білән дә эшли торган еді. Һәр үзе сейф, үзе печатләнә, ишекләр берничә печат. Шуның минем секреты кырында бар иде машбюро. Машбюрода эшлиләр иде 2 апа, берсенең командир частиның җәмәгате, икенчесе начальник штабының җәмәгате. Шундый мотор апалар, алар хохушкалар бит инде. Машиналар инде. Тазалар, шундый таза апалар. Булар бер тапкыр мине инде bir yıl hizmet etken çaması bulgandır indi. Tırnaqına ergen çaqta meni şulay da qışqırıp bir özüm gine sekretkada jırlap Ibrahim sağana bindi tuğan yaqlarına tuğan ilkayını. Bir zaman komandir şestinin xatını ayta almaz jany bizge bugün qonaqlar keledir. Sen kele almazsınmı bizge qonaqqa biz sena гражданский костюмда алдық, күлмәкте алдық, размерларын көріп тұрам бетінде де. Бізге генераллар келеді де, командир частинің де, туған күні еді де, баянды алдық де, тоқтық де. Шында шақырдылар мені. Білесің, генераллар отыра, татарша жырлайым. Балар әйтелер, бұл біздің Тбилисидағы dostumuz, Tatar dostumuz diye ettiler. Hizmet etkende etmediler. Nişe anlatayım evet. Şimdi dostlar, sənət, evet, yaratırlar işlerini, şu xətliklərini mən analiz yazayım yıllar ötkəndən sonra evet. Nindi xalq arasında nindi ne bolam ki, ne qarşılıq ne bolam ki. Düşmanı bular. Yox, mən nişe Ukraynada nelər qılana faciğa indi bu. Şu aytırıq. Əmin şularını sağınıb iskə alam şu kişilərini. Biləsən, mənə şuşunday istəliklər var. Bik motor yaşayansız demək anda o vaqtda bitən xalqlar dostluğu. Hürmet etdiler. Мен бит секретчик буларак бары тик 2 генә кешегә күңелем булган вакытта башкаларда да шеш бирә торган иде. Урамда барган вакытта командир части һәм начальник штаба гына. Шундый булган Алмаз абзагыз. Татар малайы. Татар малайы. Грузияда. Алмаз абай, эшләр киттеме коткап? Менә хәзер иң кызык моменты дип әйтик, мизгеле. Ул да булса без балыкны, суганны, бу креветка һәм помидорны тизә башлады. Шашлык пешергәндәй. Нигә? Менә бу агач, таякчык, без аны шпага дип әйтәләр инде, шпажок диләр. Һәм без моны духовкага салабыз моннан соң.
Ana soň şolka tügel bizden tabaga hazır kızdыра tursak da bulaymy ta. Mayda kızdırabız. Biraz kızdırıp alır hem qoplap turga da kerek bolar. Ой. Наша шаулап гирлеп. Мындай таба ярыйдыр бит. O yar big motor şu Biz- muranыкы o. Тук маранакы. Biz indi балалар турында сырсыбыз килә. Без Алияны беләбез, ул кызны. Алия җырчы, музыкант, Композитор да. Али композитор, әйе, менә. Bütün jırlarına özü yazay. Әйе. Бүтән җырлар, үзе җырлый торган җырларын үзенеке. Әти сүзләрен яза, ул көйін яза. Менә инде производство. Адель аранжировкасын ясый. Иногда. Эш җайда. Big Адельне беләбез. Бар бит әле тагын төпчек кыз. Alçı var bizning ay o ana indi o min bir şehirde ezrekkine onuklar turunda indi onuklar turunda söylep gitken yeme o indi olsa o meni baxetlikken kızım benim kichkinasi olsa da o men indi mene onuklar bo'la gitti bir senin Seyit isimli Ruslan isimli Tatar jigiti Müslüman için indi neyin onukşuk kız kişi Semine isimli mene şunday benim şunday baylık orta tura. Аллага шөкер. Allah'a şükür. Ул инде ул менә сезнеке бек музыкант, музыка. Шуңа күрә ул музыкант булмаганга да инде Yok bu bir беренче çalatlı. күйәүгә чыкты. Әле апасында өйрәтә торган ne bek vokalga, ничек нидә подготовкалар эшләргә. Каян беләсең син? Беләкән әлбәттә ул музыкаль мәктәп бетергән кеше бит инде. Алсу да шулай ук, бик уста, ансына да. Аннан соң нәрсә эшләде ул менә алсу. Ана Уза сәхне киттеме? хатын инде барыгызда шул музыкант булып биттегез инде дигән анда да хаклык булгандыр. Шуңа күрә мин каршы килмәдем. Алар теләгенә институт экономики управление права дигән бер институт бар бит. Менә шуны укып бетерде. Хәзер вакытта инде менә миңа әйткәнемчә Оныклар тәрбияли. Сезгә оныклар тәрбияли, үзенә балаларын тәрбияли. Бердән бер димәк, иҗаттан китмәгән кеше булган икән. Нормальный кеше. Нормально. Шо диләр мәре? Безнең сыман уйша торган кешеләр түгел. Юк. Адель, менә күпләр сорый. Сорый бит инде күпләр. Әтидә бәлки әйтәдер инде. Адель кайчан өйләнә икән? Адель кайчан өйләнә дип. Әти бит үзе дә 32-дә өйләнде, шуңа күрә ул мине пока ашыктырмый, үзе дә әйтә. Вот 32 яшьтән соң ашыктырырмын диде. Пока бер сүз дә бар әле. Әле пока минем Тагыл алмыйм. Булмыймы? Булмый 2 елы бар. Аңлашылды, май кирәк. Безгә бу кайсы майда кыздырабыз буны? Май. Алмазабы әйдәгез кыздыра башлыйк. Айда без Зәйтүн майы. булгатмый инде. Күп әзгенә соралы яме. Әзгенә. Не кулым не. Әйтәсең яме? Не буйса. Тагыл кына китсәне Китәмәлләр. әзгенә соралы. Кызганмай инде. Бару мин аны күбәккә салам. Кызганмай инде. Жәл түгел. Валлаһи. Кем әйтмеш, тормыш яшәгез. Тәнзилә апа белән танышулар кызның бик кызык. Ае, ул инде. Бергә филармонда. Ул да нормальный кеше иде. Вот та эшләде. Лаеклы ялда хәзер. Менә шулай итеп оныклар карыйбыз. Шулай итеп менә шулай итеп бара инде тормыш. Они тоже иҗат кешесе, созда башлады. Саз ансамблендә. Мин дә шуны бик тизгенә шымагына киттем. Соз тирәнрәк кергә була ул нәрсә. Беләсеңме, хезмәт иткән шырга кабат кайтып кала. Менә шундый марш бросок була бит инде анда. Bütün снаряжениене ала бит, шинеләрне, автоматларны тутырып 66 километр. 6 километр. Менә шуны Грузиядагы эссе һавада бөтенесен ташып күнитик белән әйбәт килеп җитәсен. Кем беренче шулай ук килә. Менә шул вакытта мин икенче килә торган идем. Бер түгәрәк кенә туп шикелле бер холмалай бар. Ул килә дип беренче. Узып булмый, узып бурышлы түгел. Хәзер финишка килеп җитәрәк анда багана башында радио бар, говоритель, аннан маяктан татарча җыр ишетелә. Айныдым да сөенеп туя алмыйча, тагын сине искә төшердем. Кем куян аны? Шул, әйбәт, соз ансамбле җырлый. Соз ансамбле җырлый. Бу нинди, мин бит алар белән таныш түгел. Бу нинди ансамбль икән? Мөгъҗиза бит бу мәйтәм. Шул хәтле матур тавыш әйбәт. Соңына әйтеп китте диктор, Мәскәү диктор инде. Сез соз ансамблен тыңладыгыз. Бу ансамбль кинопленка заводы каршында оешкан яңа коллектив.
deyip etkəş, min istə qaldırdım. Bunu etken... Mıyık kaşırın ap koydu. Жүгіремеймін. Теге малайын ұзып кеттім мен. Тыңлап бітірге керек мейді. Мен şu ilahi күш берді бұл. Evet, şundan soң енді қызмет етіп қайтқаннан соң келдім, таптым мен бұларына. Таптым, отырам, бір күн отырам, бір ай отырам, жетекшісі деп қатырым, әр бетінде атақлы жетекшісі. Қызлардан сұрай, қызлар бұл жегір сөзінің қайсы қызын затырға үйрейсің, сайын келе деп сұрай екен енді. Білмейіз, ол келеде отырады, тыңмай, ол жыргері тақырысы. Енді мені ұйыққа шақырып, мінгірді де сіз жырларға жаратасыз мәлі. Еме айтам, міне бек қызмет еткен дәуіктің анайым сізіне жырлап көрсетелді. Мен жырлады, мен шундан соң жырладым. Peki Hakluşkalarga жырлаған жырларны? Gülüm qara көзләріме İlham Şükür'e göre böyle yumuşlayıp böyle. İltege nige? Önüne kombinat klubuna konsert koyarız, şunda gelsin jırlarsın. Amin Hatli Şevket isimli jigit Akzamov degan jırlap jırıydır ya. Men jırlap çıktım, bir şakıralar mı? İki toplu şakıralar, bir şul jırlarga şakıralar. Şul hatlı olmuş bo'ldi. Şevket aytdi, "Yarayali sen o'z oyoqlaring bilan chiqding." Men jırlaganda tabit ko'tarib chiqardilar shaqladan. Bilmayman menimcha qaltirab jırlaganda. Ana shunday xallar. Şundan soң tanışıp gitti bildi. Tanışıp gitti, anda keldi, bir qiz keldi anda. Aytam, anda qizlar ko'p bitindi, bitmiş şiverler sözün ansamblinde. Bir qiz keldi. Aytam, "Abi, hali tog'am bir sen ishlaysan bor, tog'am bir sen ishlayingda." Bir qiz keldi, men sırada Digitler yürüdü, kızlar yanına indi, kileler. Aytam, "Mısına temizsiz, mısı miliki bitti." İşte. Ya, bütün işe olmaz mı? Olmaz. Ne şöyle motor bunu ayıtıp yürüp tanışıp, şundan çıkıyor. Öyle, aha, ne? Şimdi bakalım neticesi. Bik. Bilmeydir öyle. Bik kurkem sandığım bulgan öyle. Öyle bilmeydirden de öyle şey biz. Yok, konuşup. Malayga oturup bulmaydı. Yok. Yok, umuman bizning bor albomlarimiz, mana armiya saflarında xizmat etgan albomni biz hatta bugun olib ketib turdik Olmazoyga. Ol albomni ko'rsatirga bo'ladir deb o'ylayman. Hali Adelda aytib tura, mana ko'pdan qaragan yo'q edi deb. Qiziq bitti андай. Qiziq. Men o'zim tege fotografirovаться etirga bek yaratmayman. Но ondan so'ng где-то 2 yildan so'ng, 3 yildan so'ng Mene şunu qararga edi bu mene. Dip o'ylab turasың da. O'ylab qo'yamdan. Inogda qo'y vaqtni netam fotografироваться etam все-таки. Shunga. Studiyalar. Yaxshi, qaraygali o'z fotolarni deb. Mana bizim bunda foto albom taptık. Endi qiziqli kadrlar. To'y mezgili, to'y kuni bunda o'dira. Yash Hamzin Almaz ham Tanzila уже Hamzina. Armiya deganda mana ko'rasiz mende fotolar. Ya fotoning hatta ortına yazılgan istelik için etime, anime hem enikashlarime Almaz Tbilisi shahari 1970 yıl. O vaqtda var shunday moda xatlar yazıyımı. Nasıl istelik için enim oylarga Almaz abisi şu qurashqadan Atiyanilar alıp ko'z yoshlarini sirtib, ulimiz nechig ekan anda deb. Ha? Ilk bit ol fotoga tushirish uchun bayram edi bit ol. Biz xatirlayman belaka shoqda da biz spesialniy uyga borar edik. Bir jerdagina foto deganni o'rnashaydi shunda. Foto atelye deb ataladi. Shunda biz bik qota jiyinaydik bayramga zaman. Şuna göre bunday fotolar alar u vaqtni bik kerak. Benim etiyeni bilmeler idi, benim qayda xizmat etganini bilalar, qo'ychi Tbilisida ekan, lekin endi chestda ekan. Bilmelar bizga u совершенно секретный chest. Siz yozgan xatlarni o'qiylardir endi. O'qiylar, ya'ni tekshirishlar edi. Birinchi aytib bo'lmaydi. Tutarcha yozganda kim tutar, kim Baribir tekshirishlar ham, sistema yaxshi ishlaydi. Bor edimi? Bor edi. Bizning ko'rib turasiz do'stlar, bunda shashlik degan narsa endi. Men shashlik deydi meni chaptir. Baliqdan bu bilasizmi? Narsa bu. Mana ko'rasizmi? Biroz qiziqib da turasiz kibik deylar. Menga effekt tug'dirib oxirisi biroz. Endi probasiyasi kelar. Siz ko'rasiz, statsiyasi kelar. Almaz abi stresin kelar, hozir yoshlar o'sib kelar, hozir endi armiya temasi emas, bizning shunday buyuk ko'tarilib turgan tema, hozir 1 yilga gana qoldirdilar endi uni. Umuman yoshlarni tarbiyalashda uning roli siz bitni bu turda balkim jurnallarda da yozasizlar, bu turda o'ylanuvlarda bordir endi.
Безнең менә киләчәк буынны бугарга кирәкме ул? Сез ничек саныйсыз? Бик кирәк. Мин дөрес Нәрсәсе белән күңелемнән әйтәм, файдалы ул? чөнки мин бик зур мәктәп алдым армияда хезмәт итеп. Чын егетләр анда хезмәт итәргә тиешләр. Мин армияны һич тә яманлый алмыйм, чөнки мин менә шушындый космик гаскәрләрдә хезмәт итүем белән мактанам һәм горурланам. Беләсеңме, үзеңне күрсәтә белергә кирәк. Анысы да бар. Менә без нигә килеп төштек Ческәгә бит. Килеп төшү белән безне икенче көнне марш броска ибәрделәр бит. Әйттем бит инде шул турыда. Менә шунда без татар малайлар җыелып 40 кеше бардык. Казаннан Честә 200-дән артык кеше бар иде, офицерлар ниләр белән. Безне 6 километрлы марш броска тау башына менгереп ыргыттылар да, чәсне күрәсезме, шунда хәтле җигерәсез диделәр. Без бер-беребез белән сөйләштек татар малайлары. Давай сынатмыйк. Әйдә сынатмыйк җегетләр. Дип, Ханбиков деген bir профессор нәселе шундый бар бит, әйбәт. Ул шуннан булды микән? Монда бар шул нәселдән ахрысы. Ул тазарак җегет иде, физик тәрбия әллә ни алмаган күрәсең. Моны кайыш белән бәйләп өстерәп килеп җиттек. Беләсең, беренче килдек. Шуннан соң бөтенесе дә башланды. Безне яхшы должностьларга урнаштырып бетерделәр. Мин әйтим, секретчикка, Шамратов Роберт әйдек, Теплицага, Салахов Радик эләкте, Горючий масло, продуктовый складларга. Менә шуны ясап бүлеп бетерделәр. Без үзебезне күрсәтә белдек. Һәм шуннан соң безнең набор алырга һәрвакыт бу чәскә. Ничә ел мин менә бит инде бер ел сайын алыштырып торалар иде. Шунда гел Казанга барып алалар иде. Яхшы хезмәт итәләр җегетләр анда дип. Шуннан да белдем әле. Шуннан да гел шуннан бездән Казаннан ташыганнар. Менә ничек күрсәтәсең? Ничек күрсәтәсең, аннан соң шулай китә тора. Шулай китә. Булды, әлбәттә, карт солдатлар, өлкән солдатлар инде 2 ел тутырып килә торган солдатлар нидер кыйрсытырга маташкан чаклар кебек тә, әмма ләкин бер сүз дә әйтә алмадылар, чөнки без үзебезне күрсәттек. Бердәм булдыгыз. Бергә була. Армия Кирәк тәрбия ишарасы. Бик әйбәт. Димәк, курыкмагыз, хәзер инде ул 1 елда да үзеңә минемчә. 1 елда да өлгереп була. Кирәкле нәрсәләрне алып, вакыт тизләтә хәзер. Вакыт шундый. Безнең дә вакыт тизләтә, мин бит не куймам. Без бу балыкны бераздан томалап пешерәбез. Пешеп чыксын өчен. Суган да бар бит аны. Суган да, помидор да бар. Беләсеңме, помидор пешкәннән соң мин аеруча яратам. Помидорны менә бу шери дигән миңа бик ошап киткән. Не o neydi eşkiltikten biri evet. Mine bik uşuyor. Hem pomidor birazdan kızdırgaç anda bir maddeler barlıkka keleyken organizmga kanга bik de faydalı diler. Yürekке de. Yürekке. Kana yürekte yürek var. Kimde hekimnin yüreği var. Adil. Yüreğim var. İşlerin bitemi? İşlerim Allah'a şükür bitti. Нәрсе калды синең монда? Салат? Салат мен мондан закуски ясыймдан һәм ни теленкә бизәлеше. Син менә теге дөрес туклану турында хәзер әйттең безгә. 2-3 сүз белән генә сөйләп ал. Нәрсә ашыйсың һәм гомумән кешегә нәрсә ашарга кирәк? Нәрсәдән баш тартырга? Менә нәрсә ул? Баш тартырга. Мин теге яшерен батырын синең тән авырлыгың күбрәк иде. 95 идем мин. Әйтәле син. Хәр 73 4 айда нормально нигә килгәнсең син? Тән авырлыгына килгәнсең. Үземнең Үземнең теге 72. 73. Җиңелрәк тә. Үз тәнемә килгәч ул җиңелрәк тә, ни сулышау дим, ничек үзеңне хис итү. Нәрсәдән баш тарттым? Кыскача гына. Баш тарттым копченый әйберләрдән. Исламган әйберләрме? Кыздырылган бик майлы әйберләрдән. Ипи ашыйсыңмы? Хайван майы диләрме? Хайван майы. Животный жир диләрме? Мондый майлар ярый. Ничек дип. Кунбагыш майы, зәйтүн майы. Зәйтүн майларына алар ярый. Бик әйбәт. Күбрәк парда пешерелгән итләр, кашалар, сөт продукцияларын, шундый ниләрне тырышам ашарга инде. Ябыгы турында, ризыклар турында без сөйләшүбезне дәвам итәрбез берничә минуттан. Хәзергә тәмле көрәштә реклама, ләкин рекламага кадәр инде кабаттан иң җылы, иң кайнар сүзләребез безнең спонсорыбыз, тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте хакында. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба герман технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны интернет кибет ашада алырга мөмкин. Бик зур рәхмәт безнең яраткан спонсорыбызга.
abi, no. Birine kuplet ede. Ey güzelim, kamışlı kül, ul bitti bezenin suyuna. Kara kaşım, karlı kaşım, bir sağandım bu yola. Kara kaşım, karlı kaşım, bir sağandım bu yola. Bravo. Aferin. Tbilisi tağlarında tamamladık. Garmonda alıp koysak bular, bu garmonga neçte yaş? Adilden zorak mı bu? Bu zorlagan. Adilden zorak mı? Garmon sen şunda oturup dur biraz gına. Biz seni bu kupni koruyan garmonga aşağıgan. Bana 60, men 65. Normal ya. Мен абый Алмаз абай. Bir көп жырлар авторы екенсini bilemiz. Bir көп хитлар. Мындайны санап кетсек, bir ikisini генә. Альфийская авторның сине көтәм. Сүз авторы. Келсин шулай. Келсин. Миләшкәем. Иләшкәем. Миләшкәем, хәлең ничек? Диләгән модельный ком сәгате. Йығым сәгате. Анысы йығым сәгате, ком сәгате. Раяз Фасихов. Үземе киләм, анасын дигесе. Сириннәр, сириннәр, сириннәр. Сез булганга сөенәм. Сирин тотып төшләрмә. Керәсең син бергәннәм. Во. Бәхетле бул, кайгы күрмә. Салават абай. Физер Менә сиңа вәт Адил. Менің аранжировкалар. Синең аранжировкалар бар сәмдегі. Һәр бір татар жырында 2-шәр, 3-шәр. Менә татар җыры дигәннән, неме татар җыры дигәннән, Адилнең туган көненең һәр вакыт туры килә шул татар җыр фестиваленә. Ничә ел инде шулай? Күпмен татар жырында эшлим, 7 елдыр инде. Һәр вакыт инде туган көндә һәр туган көндә җырчылар җыела инде мен. Туган көндә сиңа концерт куялар бит. Концерт ясы куялар. Көнеңә сәхнәдән бөтен сиңа карап. Приятно, бик приятно. Күпме халык килә анда бит, директорлар, ген директорлар, башкалар сәнгать белгечләре. Минем туган көндә. Барса син туган көндә. Пирамидага җыелалар. Быелны Мәскәүдә. Мәскәүдә 11 апрель көнне юбилейный 5-нче татар җыры булачак. Мәскәүдә Синең өлешең нинди монда? Монда мин музыка Кремль сарайында әйтелгән. Музыкаль бизәлешләрен, җырларны әзерләү, звукорежиссер дип атыйбыз инде ул кешене. Звукорежиссер, шунда ук, наверное, звукооператор да булачакмын. Тавышны көйләү, шундый музыка буенча, звук буенча катлаулы эш дип әйтәм. Минем магайлар Кремль сарайында. Мин анда җырлап кайткан кеше. Теге вакытта Брежнев. Сөйлей торган чагында мин хәтердә дә мин сәхнәгә чыктым. Репетиция вакытында мин әлбәттә финалда ансамбльләргә генә җырларга рөхсәт бирделәр. Беренә чыгыш, ул уң якка чыгып, когда Соловушку петь, позовите меня. Әйткән чакларында кил чыгып, репетициягә чыгып, тыңлый ансамбль. Мин анда җырлаган бар сәхнәсендә. Менә бит. Уңышлар Адел сезгә. Инде тамаша сезгә килегез Мәскәү тамашасына әйтәм мин. Мәскәү һәм Мәскәү тирәләре урнашкан район авыл шәһәрләр. Алла бирсә. Әзер Алмаз абай, монда мин 25 февраль дигәч, без бит инде СССР балалары йолдызы гына җитми. Армияның шушы флаг, кызыл флаг күтәреп әйбәт. Җилфердәтеп, горурланып, ил өчен, ватан өчен, күпме кеше халык булган бит. Армия, ярый армиябыз булган. Хәзер без аның белән горурланырга тиеш. Шуңа күрә байрагы да бар, монда бик тәмле ризыклар әзер булды кебек. Мин инде әйдәгез дегустация хәзер. Суынганчы. Монда хәзер җиңүчене нитәм. Җиңүчене билгеләр кирәк. Әлбәттә. Берегез җиңә, берегез җиңелә. Нишлисең салаты күреп торам, салаты. Сез сөйләшкән вакытта. Яр, помидор һәм дә борщ. Шулай бит. Борщ исенә мондай борщ. Бик редкий салат бу. Бу бик сирәк эшереп торган ул. Бик сирәк салат.
Бик сирәк диванда әйберләр дә сирәк. Андай Алмаз хам җинне саган салатны Зәйтүн майы бу. әйтеп бетергесез. Аш тәмле була, ите күп. Әйтеп бетергесез. Шәп. Якмаса салаты белән алыйм әле барысын да бергә. Менә бу истәле белән. Берсерәк истәле белән дип әйтәм инде. Флаглары белән. Флаглары, байраклары белән. Менә. Анда башта манарга кирәктер. Шулаймы ни? Конечно. Шулай итәбезме аны? Эзрәгә куймаганнар. Соусы бар. Әйе, мансаң, манасаң ива, мансаң менә була. Яп, мин маны башым әле. Тик ашада белмәсен ул. Ну кызыгып карап торалар. Тамашачылар. Тaqdim. Тaqdim. Evet. Bu kızdırılgan bitemi. Pişkən. Мин түзмәдем. Кызган. Берсен аска яшырып куеп. Сыр белән. Ни кирәк, ни. Лимон булса моннан. Үлән кирәк булса моннан. Ne bileyim flak bilen de neydi indi? Флакны ашап бетерсәң. Юк димә флагка. Кысына җимәсә, Алмаз абай. Булган бу. Һәм бик тәмле, һәм бик кызыклы. Әле мин помидорны әле барып җитмәдем. Күзеңә киләсезме? Әле помидорга барып җитсәм, ничек әйтер идем монда. Адель, сиңа җиңәр өчен уздыра кирәк дигән. Шаккаттыр әле безне башта салатын белән. Салатында синең салатыңа тиңлеген сәс белән аерыла. Мында bir нәрсәсе белән дә аерылмый, чөнки монда сыр һәм креветка гына Стәлде. өстәлде. Шул ингредиентлар. Ә синең борычың бар икән бар. Yok борыч. Bu кызыл борыч mı? Кызыл борыч. Һәм Сирәгә тамын. о миндә сыр. Ашар içine şakırtasın bu. Адель. Шәп. Бишле. Бишлеме? Бишле әлбәттә. Яра. Üzere salat için ныклы бишле. Чөнки инде мин беләм диген монда бераз гына креветка салса шул салат булыр инде. Әйе. Ана тиңне салттырмады. Ярар. Улыма булсын дип. Соусын аерылама тиңнең соусына. Yok. Ha? Монда не кыяры крупныйрактыр шуңа. Шулай дисеңме? Ирерәк. Эрерәк. Обязательно монда не астагы суганы да кишере дә кирсен бер Калып караганда. калып караган. Ana şey görünüp tura. Соус не обязательно. Таба инде булды соус та кирде. Монда не чистартылмаган балык. Кылчыгы белән. Bunun ayrım aşasan da temli. Аның кылчыгы юк. Яго. Бишле. Temli kreşte bütün temli. Бу бик тигез кереш булган әле бу бүген. Шуңа ошаган. Әлбәттә тәҗрибә күп. Тәҗрибә сизелеп тора. Ләкин Адель син тегәре 18 яшь булуңа карамастан бик илгергәнсең, син инде сине хәзер өйләндерергә була дип әйтәсем килә. Алмаз абый илгергән бу. Илгергән җегет инде иреккә чыгарсак була, башка чыгарсак була диләр. Шуңа мин икегезгә дә ныклы бишле билгесе куям бүген. Чөнки менә мондый әле шашлык балыктан әле ашаган юк иде. Искиткеч. Монда салатка бераз гына әстәлин, монда бераз гына Адель шундый. Булай иттереп мотор итеп соуслар белән Тидән өйрәндем инде ашарга пешерергә шуңа күрә. Шуңа күрә дә әстәлек бирә алабыз ансы. Әлбәттә мин каршы түгел. Әтигә каршы түгел. Барыбер инде ул тәҗрибәсе белән, таланты белән, үзенең шәхесе белән өстенрәк шулай да бишле, алайса бишле плюс белән сиңа бишле, шулай гына бишле генә. Рәхмәт. Безнең яраткан спонсорыбыздан бүләкләр икегезгә дә булачак. Икегез дә өйдә Тәнзилә апаны ял иттереп, икәүләшеп пешерә аласыз. Үзегезнеке аерым булачак. Аерым таба Алмаз абый сезнеке һәм аерым таба Адель Алмазович. Ayrım aşarga kuşasın bunu. Юк, аерым пешереп бергә бер-берегезне сыйлашасыз. Бик зур рәхмәт. Birge kuşup, ayrım pişirip birge kuşup. Бик зур рәхмәт безнең чакыруны кабул итеп килгәнегез өчен. Вакыт табып, менә шундый күңелле әңгәмә кырган өчен дә әле алай гына түгел, тәмле ризыклар белән сыйлаганыгыз өчен, инде серләр күрсәткәнегез өчен безгә генә түгел, безнең тамашачыларыбызга да. Инде сез, кадерле тамашачылар, теге яки бу сәбәп аркасында күреп язып өлгермәгән булсагыз, бүгенге рецептларыбызны, аларның барысын да сез Ирек мәйданы газетасыннан укый алачаксыз. Язылу индексы 16886. Да, Алмаз абый инде сезгә дә сүз бирик, синдер теләкләр булса, безнең телеканалга тамашачыларга рәхим итегез.
Мин бик зур теләк әйтәсе килә. Чөнки үземә яңалык таптым. Менә күптән түгел генә сезнең канал бар икәнен үзем ачыкладым. Бу минем өчен бик зур яңалык булып китте һәм бирелеп карый башладым. Чөнки сыйфаты яхшы каналның. Аннан соң ул безнеңчә. Әйе. Сез әйтәсез җит катларга яшәргә үләсез. Юк, бик тәмләп, бирәк тәмле көрәш, бирәк тәмле. Бу көрәшергә Жигар бирә, көч куәт бирә торган, шундый матур, жигарлы, бирәкәйле тапшыру барлыкка килгән башка программаларыбызда, аннан соң музыкаль номерларда бик сойлап аласыз икән. Миңа ошады. Шундый зур югары сыйфатлы юнәлештә дәвам итегез. Алла бирсә, бик зур рәхмәт. Алмазбай Адель. Тидән соң монда Мин кушылам дигән әлеге теләкләргә. Син инде үзең дә бу каналда стандарт сүзләрне кушылам. еш күренәсең клипларда. Клипларда мине карагыз, мин күренгәлим, мин шунда һәм тәмле көрәштә. Бик зур рәхмәт тагын бер кат. Сезне якынлашып килүче 23 февраль ватанны саклаучылар көненнән тәбриклисем килә. Инде чынлап торып кулга корал алырга язмасын, күкләребез аяз булсын. Тыныч тормышларда, мул тормышларда, рәхәт тормышларда яшик. Иҗат белән, җыр белән, көй белән, моң белән иҗат итик, тәмле көрәшне карыйк. ТНТV каналында тәмле ашагыз, тәмле яшәгез.